Саулар мısınız muhterem cemaat? Ey siyiniş, in kadirli izgi Mevlid ayı kildi. Ümmetine şefkat etken izgi Mevlid ayı kildi. Hak rahmeti bizge bik zor, jirini kukne qopladı nur. Açtı bizge hak tuğra yol, izgi Mevlid ayı kildi. Şu şayda Resul tuda, dünyada nur balkıp turdu. Көңілләргә шатлык тулды, изге Мәүлид айы килде. Кадерле ай, бу ай безгә, иман нуры бирде безгә, бер Аллаһыдан бүләк безгә, изге Мәүлид айы килде. Бу айда күп салават әйтик, йөздә иман нуры балкыр, тәүбәләрең кабул булар, изге Мәүлид айы килде. Иман әхлен шатландырган, тугры юлга сафландырган, начар юлдан сакландырган, изге Мәүлид айы килде. Аллаһы дусты безгә килгән, мөэминнәргә шатлык биргән, барчабызга шәфкать иткән изге Мәүлид айы килде. Күкрәгеңдә сакла син бу айны. Хөрмәт итик чын күңелдән, Рәсүл исме Ислам юлы. Күкрәгеңдә сакланы. Кушканнарын тотыйганың, бу ай бүтән айдан өстен. Аны һәркем хөрмәт итсен. Хөрмәтләгән һәркем рәхмәт алсын. Изге Мәүлид айы килде. Куәтле булсын ислам әхле, шатлык безгә иман әхле. Сөенеш безгә Коръән юлы. Изге Мәүлид айы килде. Баштан аяк рәхмәт булган, безгә бик зур нигъмәт булган, мөэминнәргә шатлык биргән изге Мәүлид айы килде. Аллаһка шөкер, менә быелгы Мәүлид айларында күрергә насыйп булды мөхтәрәм җәмәгать. Инде һәр кайсыбыз белә, Мәүлид туу дигәнне аңлата. Без шушы көнне Пәйгамбәребез Мөхәммәд алейһиссәламның туган мизгелләрен, туган көнен үзебезчә билгеләп узабыз. Электән бу көнне мәҗлесләр үткәрелгән, әлеге мәҗлесләрдә вагызлар сөйләнгән, бәйтләр, мөнәҗәтләр укылган һәм әлбәттә инде Пәйгамбәребезгә багышлап дини шигырьләр укылган, салаватлар әйтелгән. Безнең менә шушы 4нче ел рәттән инде Мәүлид кичәләре аерым бер нәселнең, аерым бер гаиләнең йортында, фатирында гына калмыйча, шулай залларга, зур залларга да чыга. Һәм быел шунсы сөенечле, Аллаһка шөкер, без инде Татарстан белән генә шикләнмичә, хәтта Россия төбәкләренең берсенә, татарлар иң күп яшәгән төбәкләрнең, мөселман кардәшләребез иң күпләп яшәгән төбәкләрнең берсе Пермь төбәгенә дә барып кайтырга безгә насыйп булды. Һәм инде андагы кардәшләребездән дә, андагы милләттәшләребездән дә, мөселман кардәшләребездән дә сезгә бу кичтә мин сөенә шатлана, аларның сәламнәрен һәм дә рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә. Аларның изге теләкләре бөтен дөньяда, илебездә мөселманнар бердәм, тату булсыннар һәм без менә шулай бердәм, тату яшәгәндә генә хак юлдан баруыбызга чын күңелдән инанып, бер-беребезгә ярдәм итеп яшәгәндә генә безнең динебезнең, иманыбызның камиллегенә ышанып, инанып яшәгәндә генә киләчәгебез бәрәкәтле, мул булыр дигән фикерне җиткерә аларда. Һәм без дә шул фикергә кушылып, әйдәгез әле үзебезнең кардәшләребезгә игътибар йөзеннән алдагы айларда да бу Мәүлид айы белән генә шикләнмичә, бер-беребезгә кунакка йөреп, бер-беребез белән аралашып торсак иде. Мәүлид бәйрәме, Мәүлид кичәләре ул әлбәттә дәгъват, исламны дәгъват итү һәм әлбәттә аралашуда. Аралашканда без үзебезнең күңелебезне сафландырабыз һәм инде вагызлар тыңлап, салаватлар әйтеп, дугалар укып, үзебезнең иманыбызны баетабыз. Һәм менә шушы кичәләребез быелгысы, соңгысы булмас. Алдагы елларда да шулай күркәм җәмәгать белән бергә әлеге бәйрәмнәрне билгеләп утырырга насыйп булсын. Мөхтәрәм җәмәгать, инде безнең бүгенге кичәбездә дә вагызлар да булыр, әле сүрәләрне дә без укырбыз, салаватлар да әйтербез, мөнәҗәтләр дә тыңларбыз. Әйтәгез әле бүгенге бәйрәм кичәсен, Мәүлид кичәсен без вагыз белән башлап җибәрик. Һәм минем сәхнәгә чакырасым килә, әле рәсми өлешкә кадәр үк сәхнәгә чакырасым килә вагыз өчен Казан шәһәренең Сарицына бистәсендәге Зәйнулла мәчете имам хатибы Сөләйман хәзрәтне. Сөләйман хәзрәт, рәхим итегез.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين. Barcha hamd sanalarimiz, rahmatlarimiz, shukrlarimiz bizni yo'qdan bor etib har bir narsadan ustun ham biyiq qilgan Xujabız Alloh taolo bizga bo'lsa edi. Eng izgi kishi, eng nurli kishi, insof kishi, barakat chishmasi bo'lgan, g'alamlarga rahmat etib jiberilgan haq habibimiz payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga ushbu so'zlarimiz duo bo'lib, salom bo'lib borsa edi. Endi bizdan duo ummat etib yotgan abi bobolarimizga, davatiy davanilarimizga, islarimizda haqlari bo'lgan marhumlarga ushbu so'zlarimizda, salovatlarimizda duo bo'lib borib, bizdan rozi bo'lgan hollarida Alloh taolo ularni nasib eylasa edi. Payg'ambar kim ol deb aytgan vaqtda payg'ambar alayhissalatu vassalam butun g'alamlarga bir eng qadrli Allohning bo'lagi edi u. Chunki shu bo'lakni Alloh taolo kishilik dunyosini baxtli etar uchun, boshqa g'alamlarga o'rnak bo'lar uchun jibergan edi. Ул payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ko'klarda da, ham yerlarda da maqtovli zot edi. Chunki ul Allohning sevgan zoti edi. Шуңар күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында сораган вакытта кем ул дип әйткәч, ул кадерле бүләк галәмләргә җибәргән. Изге Коръәндә Аллаһ Тәгаланың турында шулай ди. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин. Эй Пәйгамбәр Мухаммад алейхиссалам, сине бөтен галәмләргә biz бүләк итеп җибәрдек, рәхмәт итеп җибәрдек ди. Аллаһның рәхмәте ул. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әгәр кешеләрне туры юлга индәп, тән тормышы һәм җан тормышы белән дөрес кулланыр өчен юлын күрсәткән булса, ул хәтта хайваннарга, фәрештәләргә, җиннәргә дә бер үзенә күрә Аллаһның бүләге булган. Гали каррамаллаһу ваҗһуху Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның иң мөбарәк шәкертләренең һәм шәһриярларның берсе сөйли. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәдән Мәдинәгә күчкән вакытта, хиҗрәт кылган вакытта, Мәккәдә тауларга менеп җиннәр җылап калган иде. Пәйгамбәрбезне озатып ди. Җиннәр тауларга менеп Пәйгамбәрбезнең менә шушы изләренә карап җылап калганнар иде. Китте инде бу Аллаһның иң сөйгән бәндәсе, сагынып торганнар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында бер риваят китерелә. Көннәрнең бер көнендә Пәйгамбәрбез үзенең яшь хезмәтчесе белән Анас ибн Малик исемле кеше белән шүлдә барган вакытта бер бәдәви кешене күргән. Шүл гарабын күргән. Ул ауга чыккан булган. Һәм аның ауга чыгуның нәтиҗәсе кулында булган. Үзе шушы бәдәви кеше зур гәүдәле булса да шүл кәҗәсен тоткан иде. Һәм ул шүл кәҗәсе тире булган иде. Пәйгамбәрбез моны танып алган, һәм бу да пәйгамбәрбезне таныган. Пәйгамбәрбез моннан сораган: "Саламу алейкум, эй бәндә, кулыңда нәрсә синең?" дигәч, "Мин аучы, я Расулаллаһ" дигән. Шуңар күрә мин ауга чыккан идем. Балларны ашатасы бар, тормыш апарасы бар. Һәм Аллаһ Тәгалә миңа бер бүләк бирде. Шүл кәҗәсен тоттым ди. Ләкин әле ул тире ди. Bir kavmimizga Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şul garabına aytdı. Ey şul garabı dedi. Sen bu şul kecesini jiber indi dedi. Nik jiberim min ana dedi. Sen miğa silegen vakitte ul da miğa uzzaran sile dedi. Ey Allah'ın rahmeti tişken bende. Köklerde hem jirlerde tanılgan zat. Min şulga çıkkan idim. Benim balalarım sitsiz ultralar idi. Onlarning aşısıları kile rizq izlerge. Hem bu kişi de mana şu balların aşıtır için. Шүлгә чыккан булган ауга. Ул мине тотты. Аның баллары ризыклы булсалар, минем балларым ризыксыз кала. Эй Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям, мине җибәреп торсын әле бу шүл гарабы. Балларымны ризыкны алып кайтып бирим, аннары кайтырмын, кулына эләгергемен. Һәм миңа язылган язмышны үтәрмен дип әйткәннән соң, бу шүл гарабы килеп куя. Пәйгамбәрбез алейхиссалам моны моңар аңлатып биргәннән соң, ул хәзер китсә минем кулыма кайтмый ди. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam emin idi. Sen mine ışanasın mı dedi. Tigayta ışanam dedi. Şangaş min sina emanet bulup tırmın vakıtlışa. Mini özünün avda tutkan bir mine şuşa malı bulup alıp tır deyip aytdı. Hem şuşa bir köpmedir vakit uzgandan son şul kecesi mine şuşa balasına rizq alып qaytkandan son qaytdı. Abu Bakr Siddiq zamanasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin indi көмілген вакытыннан соң Peygamberimizin kabri yanına көп кеше зиярат кылырга келген. Һәм кишин күрә торган булганнар, кай вакыт Peygamberimizin kabri янында. Peygamberimizin mübarәк тәне яткан kabri янына башын иеп кишин шүл кәҗәсе басып торганын. Һәм Анас ибн Малик әйтә, ул әнә теге кәҗәнең баласы булган икәнлеген без аңладык ди. Peygamberimizне әгәр кешеләр генә таныган булсалар, аны хайваннар да һәм җиннәр дә таныган булалар.
һәм хәтта Газраил үзе Пәйгамбәрбез алейхиссаламның җанын алган вакытта рөхсәт сорап керә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына. Инде сөйләп үтәргә кирәк Пәйгамбәрбезнең бәрәкәт чишмәсе икәнлеген. Ул Аллаһның бәрәкәт чишмәсе иде. Аны күргән кеше, аның белән аралашкан кешегә бәрәкәт төшми калмый иде. Пәйгамбәрбез Мәккәдән Мәдинәгә күчкән вакытында бик талып арганнан соң, дошманнары артыннан куганнан соң, Умму Маъбад исемле гарәпләрнең менә шушы Умму Маъбад исемле биргән бер карт карчыкта туктады. Абу Бакр белән. Һәм әйтте: "Я Умму Маъбад, мин Мухаммад Расулуллаһ ди, мин ди Мәдинәгә юл тотам ди. Хәлебез бетте ди. Бераз булса да безгә сөт бирмәссең микән? Сатып аласыбыз килә ди. Яки ит бирмәссең микән? Ризык бирмәссең микән?" дип сорагач, Умму Маъбад әйтте: "Минем көтүем бөтенесе тауларда ди, яки кырда ди. Минем үземнең ризыгым да юк ди. Ләкин минем тегендә ди, менә шушы хайваннар тора торган җирдә кечкенә генә авыру кәҗәм басып тора ди. Ул савылмый ди. Әгәр сиңа ул сөт бирсә, син бар да аны сау ди, һәм шушы сөте белән куллан ди." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы кәҗә янына килә, сава башлый, һәм аннан кәҗә биргән сөттән өстенрәк күп сөт бирелә. Һәм хәтта Абу Бакрның һәм Пәйгамбәрбез алейхиссаламның һәм Умму Маъбадның өендә булган кешеләре шушы сөт белән зауык итеп ризыкланалар. Чөнки Пәйгамбәрбез бәрәкәт чишмәсе иде ул. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында шушы Умму Маъбад исемле хатын сөйли. Бу Умму Маъбад гарәпләр арасында танылган хатын иде. Чөнки ул Пәйгамбәрбезгә менә шушы йылы күңелен биреп, ылы хөрмәт күрсәткән зат. Пәйгамбәр алейхиссалам аның йортында бер кич кунып, бер көн уздырган. Пәйгамбәр алейхиссалам безнең бер агач бар иде. Ул бер качан үсми иде ди. Шунда тәһарәт алырга чыккан вакытта суы шушы агачның астына саркып төшә иде ди. Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам Мәдинәгә юл тотканнан соң шушы агач ди, матур яшел бер агач булып үсә башлады ди. Һәм ул тәмле җимешләр бирә башлады ди. Ул тәмле җимешләр бирә башлады ди. Һәм кемдә кем шушы җимештән зауык иткән булса, аның авырулары бетә иде. Һәм хәтта шул гарәпләре килеп шушы агачтан яфракларын алалар, авыру хайваннарга ашатырга, чөнки авыру хайваннар сөт бирмәгән сыерлар сөт бирә башлый иде дияләр, һәм дә авыруларыннан арыналар иде. Күпмедер вакыт узганнан соң Умму Маъбадның малае сөйли. Күпмедер вакыт узганнан соң ди, агач саргаеп төште ди. Һәм без ишеттек ди. Бөтен кешеләргә файда китерә торган, бөтен шул гарәпләре дәва һәм шифа таба торган агач саргайды ди, хәтта яфраклары үсми башлады ди. Без ишеттек Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ахират сәфәренә киткәнен ди. Инде күпмедер еллар үткәннән соң ди, шушы агач ди, тәмам бетте ди. Һәм без ишеттек Пәйгамбәрбезнең газиз киявы булган һәм шәһрияры булган Али разыяллаһу анһу җир йөзеннән китеп шәһид булып киткәнне без ди. Һәм инде 60-нчы елны хиҗрәт буенча 64-нчы елны ди, шушы агач тәмам бетте ди. Бу агачтан бер нәрсә калмады ди. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның газиз аныгы Хусейн исемле зат мәрхүм булып китте ди. Һәм шушы агачның тамырлары янында кызыл кан кебек бер төс чыкты ди. Шуның белән агач бетү белән ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның мөбарәк менә шушы нәсел урыннарыннан булган Али һәм Хусейн һәм үзе киткән белдек ди. Менә шундый инде ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Без менә шушы Пәйгамбәрбезне яратканга күрә һәм күңелебездә аңар карата мәхәббәтебез булганга күрә, аның догасы белән яшибез, аның бәрәкәте белән ризыкланабыз, аның менә шушы калдырган юллары буенча барабыз. Һәм безгә бүгенге көндә нәрсә җитми дигән вакытта, хәтта вахши булган чүл гарәпләре мәхәббәт белән караган Пәйгамбәрбез алейхиссалату ва саллямның күңелләрен иретә алган булса, безгә Пәйгамбәрбезгә мәхәббәт җитми. Шуңар күрә бу Рабиғул Аввал айларында без Пәйгамбәрбезгә карата мәхәббәтебезне күбрәк күңелләребездә тутырып, вакытны бушка уздырмыйча, Пәйгамбәрбезгә күбрәк салаватлар һәм сәламнар әйтсәк иде. Чөнки Пәйгамбәрбез әйтә: "Әгәр дә бер мөселман кешесе миңа салават яки сәлам әйтсә, мин фәрештә җибәреп җавабын кайтарырмын" ди. Зур кешенең җавабын көтәргә бик ризабыз, ләкин Пәйгамбәр алейхиссалату вассалам әгәр безгә фәрештә аркылы җавабын кайтарса, моннан да кадерлерәк бүләк бар микән? Аллаһ субханаһу ва тааля шушы мәүлид айларын
тулы итеп уздырырга насип эйлесин. Күңелләребездә Пәйгамбәребезгә мәхәббәтле булып, Пәйгамбәребезнең менә шушы хакыйкый рухи мирасчылары булып яшәргә һәрберебезгә насип ва мияссәр кылсын. Ахират сәфәрләрендә дә Пәйгамбәребезнең йөзләрен күреп, аның шәфаәтенә ирешеп, Аллаһның улы булган рәхмәтләренә ирешергә һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә насип ва мияссәр кылса иде. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рәхмәт. Аллаһның рәхмәте яусын, Сөләйман хәзрәт. Мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге кичәбездә инде без төрле елларда иҗат ителгән дини шигырьләр белән дә танышып барырбыз. Сәхнәдә шушы безнең борыннан килгән гореф-гадәт йолаларыбызның кайберләрендә чагылдырырга тырышырбыз. Я Ходай, рәхмәтеңнән безне мәхрүм кылмасын. Күңелебезнең ак күгәрчендәй дуасын кабул кыл. Күңелебездә шул кадәр тәмле теләкләр, Раббыбыз, пак иман берлә тибә безнең йөрәкләр, Раббыбыз. Мәңге мәгъсум, мәңге нурлы булса иде күңелебез, әкрен-әкрен, ямьле, һәйбәт үтсә иде гомребез. Я Ходай, рәхмәтеңнән безне мәхрүм кылмасын. Күңелебезнең ак күгәрчендәй ак дуасын кыл кабул. Инде, мөхтәрәм җәмәгать, безнең вәгазьләребез, салаватларыбыз, дини шигырьләребез, алар концерт номерлары белән нәкъ менә шушы дини рухтагы халкыбызның гореф-гадәт йолаларын чагылдырган чыгышлар белән үрелеп барыр. Һәм хәзергә менә шушы концерт өлешен, җырлы өлешен, биюле өлешен башлап җибәрү өчен кичәбезнең мин сәхнәгә Сырнай фольклор этнографик ансамблен чакырам. Сәламләү чыгышы. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
Сырнай фольклор этнографик ансамблі. Рәхмәт бик зур. Җир йөзендә җөмлә мөмин нигә шатланган бүген? Мәдрәсәләр, башка җирләр нурга капланган бүген. Җир йөзендә бәйрәм итә барча мөселман бүген. Чөнки Хәзрәти Мөхәммәд дөньяга килгән бүген. Мөселман мин дигәннәргә бәйрәм итәрлек бүген. Чөнки Хәзрәти Мөхәммәд туган бүген. Бүген нигә шатланабыз? Ни эш кылдырган бүген? Чөнки Хәзрәти Мөхәммәд дөньяга туган бүген. Җир йөзендә хакыйкатьләр шамгысы яндырган ул. Ислам динен таратырга бу дөньяга туган ул. Җир йөзендә барча инсан нигә шатланган бүген? Чөнки Хәзрәти Мөхәммәд дөньяга туган бүген. Динем җиңсен дип ялгызы мәгарәгә кергән ул. Чын дин ислам әһлен дөньяга җыйган ул. Җир йөзендә җөмлә мөмин нигә шатланган бүген? Чөнки Хәзрәти Мөхәммәд дөньяга килгән бүген. Инде без Мәүлид айы, Мәүлид бәйрәме ул ай буена дәвам итә дибез. Һәм менә шушы берничә көн элек кенә без Мәүлид кичәсен билгеләп үткән булсак, инде шушы көннәрдә туган тумачаларыбыз белән, кардәш уруларыбыз белән кунакка йөрешү, аш мәҗлесләре уздыруда әле күркәм гадәт саклана торгандыр безнең мөселман гаиләләрендә. Һәм менә шушы бәйрәмнәрне җәмәгать белән бергә үткәрүгә сәбәпчеләрдән булган шәхесләрнең берсен мин сәхнәгә чакырасым килә. Мәүлид бәйрәме белән котлау өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Диния нәзарәте мөфти вазифаларын башкаручы Илдус хәзрәт Фәйизне чакырам. Илдус хәзрәт, рәхим итегез. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля расулиллахи Мухаммадин ва алихи ва сахбихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах субханаһу ва тааля һәммә безгә дә шушы мөбарәк булган вакытларда, Мәүлид көннәрендә барлык ниъмәт хәсәнәтләрен бирсә иде. Элек-электән безнең татар халкында ике улы бәйрәм, калганнар да бәйрәм булган әлбәттә. Җомга көненнән гайре бөтен халык белән бәйрәм итә торган, җәмәгать белән бәйрәм итә торган көннәр ул да булса, беренчесе Курбан гаете булса, икенчесе Мәүлид бәйрәме булган гомер-гомердән. Һәм инде Аллаһның рәхмәте шактый гына еллар кашып-пусып өйләрдә Мәүлидләр җыелып укып тыныч кына үткәрә торган булсак, берничә ел дәвамында без сезнең белән шушында очрашып, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип сукиң сулыш белән шушында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлламның мәүлиде турында, аның туган һәм яшәеше турында, һәм бу дөньяга рәхмәт белән килгәнлеге турында сөйләшәбез, тиешле кыссаларын, касидәләрен әйтеп, тиешенчә анарга дугалар, салаватлар белән, мөнәҗәтләр белән анарга Аллаһ Тәгаләдән мөрәҗәгать итеп салаватларыбызны, сәламнәребезне җиткерәбез. Инде Мәүлид, ягъни Мәүлидин Нәби, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва сәлламның туган көне төрлечә әйтәләр. Бар, юк. Юк дип әйтсәк инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям тумаган була. Бар дип әйтүчеләр әлбәттә бу бәйрәмне үткәргә кирәк, аны һәр дәвам итәргә кирәк диючеләргә каршы
әйтүчеләргә, ягъни үткәрергә кирәкми, ул үзе үткәрмәгән бит, тегеләй булган, булай булган дип буш сүз сөйләүчеләргә дә әйтәсе килә. Без һәр вакытта да анарга мәхәббәт йөзеннән, үзебезнең киләчәктә аның белән җәннәтләрдә мәҗлестәш булырга теләктән аны искә алып шушлай җәмәгать белән утырабыз. Вагътасиму бихаблиллаһи җәмиган. Аллаһ Тәала Коръән-и Кәримдә әйтә, нинди генә хәлдә булсагыз да Аллаһ Тәаланың диненә һәм шушы дингә сәбәпче булган Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең үзенә, ягъни сөннәтенә җәмәгать булып ябышыгыз ди. Без шушыны җәмәгать белән үткәрергә, дугалар кылган вакытта да җәмәгать белән дуга кылабыз. Намазларыбызны үтәсәк тә, башка төрле чараларда да без һәр вакытта җәмәгать белән үтәргә тырышабыз. Шуңа күрә биредә дә, мәүлидтә ни өчен шулай җыелып утырабыз соң? Буш сүз тыңлар өчен түгел, һәрбер әйткән сүзләр, һәрбер шушы әйткән мөнәҗәтләр, кылган дугалар, һәрберсе дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә карата. Кемдә кем мондый гади көндә бер салават әйтсә, бөтен күк әһле анарга салават әйтер ди бер тапкыр. Кемдә кем җомга көнне аңа салават әйтсә, бөтен күк әһелләре аңа 100 тапкыр салават әйтерләр ди. Бу Умми Гайшәдән, ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хатыныннан килгән хадис, һәм ул әйткән сүзләргә туры китереп без һәр даим салаватлар белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә сәламнар белән үзебезнең мәхәббәтебезне юнәлтәбез. Элеккеге сахабалар ишетеп беләбез. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең вафатыннан соң Билал радиллаһу анһу азанны әйтелми. Бик дәвамлы вакыт ичендә Әшһәду анна Мухаммадур Расулуллаһ дигән аһәңнән, аваздан соң бөтен сахабалар хушларын җуеп, аңнарын җуеп, үксеп җылап, намаз укый алмас дәрәҗәгә җитәләр. Шул кадәр мәхәббәтләре көчле була. Хәтта инде аннан соң да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә сәлам әйтү мәсьәләсендә, әгәр дә минем вафатымнан соң да мине сәламнәргә онытмагыз дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Я Расулуллаһ, без сине сәламнәрбез. Син ничек җавап кайтарырсың соң? Синең җәсәдең чиригән булачак. Әлә тәгърифун, белмисезме соң сез? Нәбиләрнең җәсәдләре, гәүдәләре ишерми ди. Хум фи кубурихим юсаллун. Алар каберләрендә намаз укыйлар ди. Һәр вакытта сәламун галейк, я Расулуллаһ, сәламун галейк дип әйтсәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең ва алейкумуссалам дигән җавабын кайтарганын беләбез. Чөнки минем җанымны Аллаһ Тәала тәнемә кертә дә мин сезгә җавап кайтарачакмын ди. Пәйгамбәрләр шушы пәйгамбәрләрнең үлгесе булган, расулларның сәйиде, ягъни хуҗасы булган, пәйгамбәрләрнең пишәте хәтме булган Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмне һәр вакытта да без искә төшерәбез. Инде шушы бәйрәмнәр белән, шушыннан башланып, бәлки өйләрдә дә, мәчетләрдә дә дәвам итсә, бәлки биредә алай ук түгел, беренче җилларда без инде Мәүлиднең үзен укысак, бүгенге көннәрдә аны өлешчә вагазлар аша яки дугалар, салаватлар аша әйтә торган булсак, инде түгел иттереп мәчетләрдә, өйләрдә барыбер укытырга кирәк. Әгәр дә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мәүлиден искә алып, ягъни аның турында сөйләнә торган касиделәр яки башка төрле шәшмә әсәрләр белән булсын, салаватлар, сәламнар әйтелә торган булса, ул җиргә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең руханияте пәйда була ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең руханияте пәйда булган җирдә иминлек булыр, авырулар шифа табыр, тынычсыз күңелләр тынычланыр. Ул җирдә Аллаһ Тәаләгә карата һәм бәндәләрнең бер-берсенә карата мәхәббәт артыр, һәм инсаният, кешелек дөньясы алгарышка китәр, ягъни җәмгыять үсеш юлында чәчәк атыр дигән галимнәрнең, табигиннәрнең, шушы әүлияларның сүзләрен һәр даим истә тотып, без һәр вакытта да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне бергәләшеп җыелып искә алабыз
hem indigil ana көңіл түрінде йөртәбез. Сахабалар кебек үк булдыра алмасак та мәхәббәтебезне белдереп, ягъни хушларыбызны җуерлык дәрәҗәгә җитәлмәсәк тә, барыбер күңел түрләребездә без һәр даим Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә карата мәхәббәтебезне саклыйбыз. Биздерүчеләр, шушынардан баш тарттырырга теләүчеләр бер дә алдын артын уйламыйча, бәлки белемнәре җитмәгән рәвештә, бәлки Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә карата мәхәббәтләре җитмәгәнгә күрә генә әйтә торган сүзләрдер. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә баштан нурны яратты. Шул нурны икегә бүлде. Бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең үзенең әйткән сүзе. Шул икегә бүленгән нурның бер яртысыннан дөньяны, дөньядагы барлык мәхлукатны, җәннәт һәм җәһәннәмне яратты ди. Калган икенче өлешен минем руханиятымны булдырды. Ягъни икенче өлешеннән Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмне булдырды. Ләүләк ма халактул афлак. Ягъни син булмасаң, бу дөньяны яратмаган булыр идем дигән сүзне дә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм китерә. Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен китерә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мәүлиден нинди рәвештә булсын, мөнәҗәтме, шигъри әсәрме, салаватмы, яки чәчмә әсәрме, яки ниндидер вагазмы, анарга багышланган кичә булдырылды икән, биредә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең руханияте пәйда була. Я Раббым дибез без һәр вакытта. Бу дөньяда яшәгәндә синең сөекле кулың булырга насыйп ит. Бу дөньядан үтеп киткәндә дә иман белән үтеп китеп, киләчәктә Расулуллаһ Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мәҗлестәше булып җәннәттә аның белән бергә бөтен мөмин мөселманнар бергәләшеп, я Раббым, синең йөзеңне күрергә насыйп ит дибез. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан-нар. Аллаһу акбар. Мана. Рәхмәт яусан, Илдус хәзрәт. Укы дисәгез, укырбыз, күңелләрегез ачылсын. Эй кардәшләр, ризыкларыбыз җәннәтләргә чәчелсен. Без укыйбыз, сез тыңлагыз, күңелне читкә куймагыз. Бызык уйлар белән утырып, әҗирдән мәхрүм булмагыз. Худайның дусты Пәйгамбәр туган көн бу мөселманнар. Бу көн бәйрәм, бу көн шатлык, мөкаддәс, бик шәриф көннәр. Бу Моннан бик күп еллар иҗат ителгән мәнәҗәтләрнең берсеннән юллар иде. Ә инде алга таба Мәүлид кичәсен Мәрҗани мәчете каршында эшләп килүче Мәрҗән дини иҗат төркеме дәвам итә. Рәхим итегез. Бу айда Рәсүлебез Мөхәммәд Мустафа. Яудырабыз без бу көн тәбрик сәламен аңа. Каршы алабыз бу айны без шатлык белән. Бер авыздан әйтәбез без мәрхәбә, я мәрхәбә. Şefaat lesen, ey Mustafa
шәрия